Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Коронавирус белән авыручылар саны арта. Чаллы мэры Наил Мәхдиев прививка ясатырга чакыра. Балалар мәйданчыгы янында спиртлы эчемлекләр кибете. 27-нче комплекста эшләүчеләр алкомаркетларга каршы көрәш башлап җибәрде. Юллар төзекләндерелгән, балалар мәйданчыгы видео күзәтү камералары урнаштырылган. Гидростроитель 2 бакчачылык ширкәтендә тагын нинди үзгәрешләр бар? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 32 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 22 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22153 очрагы билгеле, аларның 19743 терелгән, 101 узган тәүлектә. Россиянең кайбер төбәкләрендә коронавирус таралу очраклары арту сәбәпле Чаллыда да авыруның яңа дулкыны көтелә. Шәһәрдәшләр ковидлы госпитальләргә мөрәҗәгать итүләрен дәвам итә. Әлегә кимү тенденциясе юк дип билгеләп үтте аппарат киңәшмәсендә шәһәрнең сәламәтлек саклау башлыгы Александр Николаев. Хәзерге вакытта Чаллыда авыручылар саны көннән-көн арта бара. Кирәк булган очракта резерв койкалар санын арттыру мөмкинлеге карала. Обстановка остается напряженной. Уровень обращений пока стабильный, с изменениями по дням недели. Никакой тенденции к снижению количества обращений нет. Еще раз повторюсь, что ситуация остается напряженной. С учетом роста количества новых случаев в различных субъектах Российской Федерации, сейчас мы рассматриваем возможности, различные варианты по увеличению количества резервных коек в случае увеличения количества пациентов с ОРВИ и подозрения на новую коронавирусную инфекцию. Мы ниже среднереспубликанского значения на 11,6%, но это не должно нас успокаивать. Рост числа оперативных донесений заболевших от 6 ежесуточно у нас увеличился до 10-11 и даже больше. Наил Мәхдиев шәһәрдәшләрне вакцинация турында уйланырга чакыра. Беренче компонентнан 56 меңгә якын чаллылы ясаткан инде. Чаллы яныннан М7 федераль трассасы уза, барлык төбәкләрдә дә кешеләр килә дип билгеләде шәһәр мэры. Чего ждем? Кого ждем? Каких еще слов ждем? Непонятно. Поэтому альтернативы нету, мы это понимаем, как люди взрослые и ответственные. Я не знаю, у кого два здоровья. Мондый күршеләр безне канәгатьләндерми. 27-нче комплекста яшәүчеләр алкомаркетка каршы көрәш башлады. Аларның сүзләренчә, эчемлекләр кибете балалар мәйданчыгы янында урнашкан. Ишек алды спиртлы эчемлекләр яратучыларның җыелу урынына үрелде. Еш кына сугышулар да була һәм буларның барысы да балалар күз алдында дип канәгатьсезлек белдерә халык. Урынга Розалия Фахретдинова чыкты. Запретить все это надо, сам признаться. Вот это шалбан. Эчемлекләр кибете 27-дә 16 йорты ишек алдында урнашкан. Күптән түгел генә биредә безнең ишек алды республика программасы буенча эшләр башланды. Микрорайоннар үзгәрә, әмма алкомаркетлар кала ди шәһәрдәшләр. Да, здесь рядом дети играют, а тут, получается, справляют нужду, очень громко, пьянки постоянно. А утром, когда я иду на работу, здесь уже у нас спят все пьяненькие, и мне кажется, это очень страшно. Якын тирә йортларда яшәүчеләр мондый күренешне көн саен күзәтә. Янәшәдә генә балалар мәйданчыгы урнашкан. Күп кенә әниләр балаларын урамга чыгарга курка. Моннан тыш даими рәвештә урам себерүчеләргә калдырган шешәләрне җыярга туры килә. Эта пивнушка очень добрая. И работает и днем, и ночью. И никакого сладу с ней нету. Алкашей тут все время море. И людям спать не дают они. Да, ночью. Мы в 4 выходим, они уже пьяные сидят. Элек бу алкомаркет турында азык-төлек кибете иде дип искә ала территориаль иҗтимагый идарә рәисе Венера Наумкина. Вы видите, у подъездов стоят очень красивые лавочки. И постоянно там сидят люди. Если сидят нетрезвая компания, то, естественно, ни детей, ни взрослых, пожилых людей там около этой лавочек не будет. Исегезгә төшерәбез. Узган елның 5 маеннан Россия күп фатирлы йортларда һәм алар янәшәсендәге территорияләрдә урнашкан зур булмаган җәмәгать туклану биналарында алкоголь продукциясен ваклап сатуны тыю турында закон гамәлгә керде. Тик 27-нче комплекста яшәүчеләр янәшәдәге эчемлекләр кибетен ничек ябарга икәнлеге турында кызыксына. Бу сорауны без шәһәр хакимиятенә юлладык, әлегә җавап алынмады. Розалия Фахретдинова, Айдар Мусин, Ленар Султанов, яңалыклар.
Күлләр, балалар майданчыгы шүп жию урыннары булары шәһәрдә дә, шәхси секторда да түгел, сөз гидростроитель 2 бакчачылык ширкәте турында бара. Берничә ел эчендә бакчачылык җәмгыяте үзгәргән, бу матурлыкны карарга бүтән бакчалардан да киләләр. Вот здесь у нас, значит, будет набережная. В летний период, значит, место для рыбалки. Гидростроитель 2 җәмгыяте рәисе Виталий Быков үз биләмәләрен күрсәтә. Территория зур, проблемалы, күлләр күп. Берничә ел элек кенә сулыклар сазлык урыны кебек булган, төпләре пычрак, үсемнәр һәм камышлар белән капланган була. Җирлек рәисе моның белән килешергә теләми, күлләрне чистартырга һәм балык җибәрергә ниятли. Бу эшләр уртак тырышлык белән башкарыла. Программа софинансирования, значит, на 1 вложенный рубль садоводов 2 рубля вкладывает республика. Вот. Хотел бы, чтобы она и дальше развивалась. Бакча ширкәте ел әйләнәсе эшли. Финанслау программасы һәм битараф булмаган бакчачылар ярдәме белән сулыклар гына тәртипкә китереп калмыйча, өлешчә юллар төзекләндерелгән, балалар майданчыгы һәм хәтта видео күзәтү камералары да урнаштырылган. Я здесь с 2013 года. Здесь очень хорошее общество, очень хороший председатель. У нас все здесь делается. Вода, свет зимой, дороги вот он сейчас делает. Наше садовое общество, я считаю, самое лучшее у нас на Набережных Челнах, так как Виталий Михайлович прикладывает много сил к развитию. И я в том числе тоже помогаю, как могу. Планда спорт майданчыгы һәм төзекләндерелгән яр буе дип уртаклаша җәмгыять рәисе. Эшләр инде башланган, корабльнең металл кыркасы урнаштырылган, тиздән күлнең үзәгенә таба күпер уздыру һәм суда йөрү зонасы булдыру планлаштырыла. Розалия Фухруддинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Үз стилеңне ничек табарга, модалы кием салымны каян алырга, ничек текә күренергә, бу сорауларны үзенә һәр яшүсмер бирә. Аларга җавап бик гади. Schoolberry кибетен иң стильле образлар булдырырга мөмкинлек бирүче кием салымнар сайларга тәкъдим итә. Schoolberry балалар һәм яшүсмерләр модасы кибете генә түгел, биредә тагын күп төрле әйберләр тәкъдим ителә. Чаллыда беренче тапкыр балалар һәм яшүсмерләрнең барлык ихтыяҗларына җавап бирүче урын барлыкка килде. Көндәлек кием салым, мәктәп формасы һәм бик күп аксессуарлар, китаплар, брендлар һәм бизәнү әйберләре. Schoolberry'да стильле киенергә генә түгел, ә үзең өчен мөһим һәм кызыклы әйберләрне табырга була. Мы приглашаем и уже составили договоренности с самыми интересными партнерами нашего города. Это и представители бизнеса, и субкультур, это музыканты, диджеи и школы всевозможные. Это возможность нашему клиенту получить чуть больше ценности, чем просто товар и сервис. Сыйфат, стиль һәм кулай бәяләр, Schoolberry товарлары өчен мәҗбүри әйберләр. Малайлар һәм кызларга casual стилендә уку һәм спорт өчен киемнәрнең зур сайлау мөмкинлеге. Стильле образны төрле яшьтәге мәктәп укучылары өчен сайларга мөмкин. Я пришла на открытие, мне очень понравилось, продавцы отзывчивые, они очень быстро подобрали мне комплект, мне очень понравилось, мне кажется, что мне этот наряд очень идет. Обязательно сюда еще раз приду и буду покупать себе здесь новую одежду. Әдәпле һәм белемле консультантлар сезне көтеп кала. Кибет Сити Мол сәүдә үзәгенең беренче катында урнашкан. Мен сезнең исегезгә төшерәм, республикада һәр кеше яшәү урыны буенча сырхауханәдә дә, шулай ук сәүдә үзәкләрендә урнашкан вакцинация пунктларында да COVID-19дан прививка ясата ала. Сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. С 21 по 27 июня долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белая бица. Все от производителя. ТЦ Вин, первый этаж.